Зур жиханда, көк yüzünde 7 yıldız. 7 yıldız yaktı yana, ayı da var, көренмелер алар күндіз. Жидеген yıldız, 7 sonu izgi diler. Ayının da ismi var, Aygül diler, Aygül diler, Aygül diler. Yaktı yanıp tıra alar көк yüzünde. 10 yıl elek düşe alar жер yüzüne. Әкият түгел дускайларым, bu шын барлык. Көктен алар алып төшә бик зур сандык. Сандыкта инҗе мәрҗән гәүһәрләре. Кагыла калсаң шул сандыкка, аннан чыга моң дәрьясы. Анда икән асыл ташлар моңга хас ди. Нур сибәләр бу дөньяга ихластан ди. Моңнар белән, җырлар белән тула икән тирә-як ди. Сандык тулы зур хәзинә, тимәсен тик күзләр генә. Кайдан алган? Кайдан тапкан? Кем булышкан? Кем тырышкан? Сүзне бирик үзләренә.